Шушы минутларда біз сізні жыр дәрісіне шақырабыз. Әлігі сәхифә Татарстан Республикасы қаршындағы тілләр комиссиясы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Оның кысаларында элек популяр булып, бүген онытыла төшкән татар телендә язылган җырлар белән таныштырабыз. Бүгенге дәресебез Гамир Насрый шигыре Салих Сәйдәшев киенә язылган Зәңгәр күл җырына багышлана. Дәресебезне башлыйбыз. Табигать безнең яшәешебезнең нигез ташы. Ул без сулаган җылы һава, кояш нурлары, урман күлләре. Балалар, без сезнең белән бүген яңа җыр дәресенә ашыгабыз. Кемле апа? Бүген дәрес буламы? Була, балалар, керегез. Балалар, biz бүген Зәңгәр күл дигән җыр өйрәнәбез. Мәшһүр композиторыбыз Салих ага Сәйдәшев музыкасы, Гамир Насрый сүзләре. Әйдәгез, хәзер беренче куплетын өйрәник. Зәңгәр күл, бик матур күл, тирәсе камышлык, аның белән без әле тик быел таныштык. Әлеге җыр ул балалар Салих Сәйдәшев язган балалар җыентыгы да чыкты. Менә язылган Тат книга издат 1954 ел дип. Һәм гомумән татар музыкасында ул иң беренче балалар җырлары җыентыгы булып чыга. Мелодия ягыннан ул бик ягымлы, бик аллегретто дип язса да, ягъни темп ягыннан ул тиз уйналса да, ул барыбер ничектер лирик җыр булып сизелә. Бу җыр ми мажор тональностьтә язылган. Ул күбрәк менә нидер сары төс белән, бу бит инде Зәңгәр күл, Зәңгәр төс белән бәйләнешле барга тиеш. Юк, ул монда күбрәк сары төс, ягъни кояш төсе белән алтын төстән ничектер. Һәм чыннан да ул җырны тыңлаганда, бигрәк тә пианинода салмак кына уйнасам, анда нидер менә ничектер менә кояш утлары уйнаган сыман. Кояш, болыт, үсемлекләр, күлләр, ул бөтенесе дә табигать. Хәтта кеше дә табигать баласы. Хәзер әйдәгез бергәләп Гамир Насрый шигыренә композитор Салих Сәйдәшев музыкасын иҗат иткән Зәңгәр күл җырының беренче куплетын җырлыйк. Хәзер инде икенче куплетын өйрәнәбез. Кичкенәдән җырлап үскән Зәңгәр күл җырының авторы Гамир Насрый икәнен мин белмәйдем. Баксаң, ул мин туып үскән Дүртөйле җиренә күрше генә булган Краснокама районына караган Җанҗегет авылыннан булып чыкты. Әти белән еш кына умартачылык эше буенча шушы авылга баргалы идек. Менә шунда барган чакта, шушы авылның кайсыдыр агае шушы бик матур бер күлгә күрсәтеп, менә шушы Зәңгәр күлебез турында безнең авылның шагыйре бик матур җырлар да язды бит дип әйткәнен хәтерлим. Гамир Насрый Гариф улы 1916 елның 3 январында Иске Җанҗегет авылында туа. 1932 елда үзенең Зәңгәр күл дигән шигырь текстын яза. Әлбәттә, балалар өчен яза иңелек. Аны үзенчә инде көйләп җырлап йөриләр ул вакытта ук. Ләкин көй әлбәттә башка, ул халык үзе чыгарган көйгә генә җырлана. Менә шушы Казанга килеп, техникумда укып, аны тәмамлап, композиторлар белән аралаша башлагач, әлбәттә ул инде җырларда иҗат итә башлый.
Татарстан радио комитетына эшкә урнаша. Анда музыкаль драматик тапшырулар бүлегендә эшли. Шуңа күрә әлбәттә инде композиторлар алар аның тирәсендә бар һәм алар белән аралаша, дуслаша. Бигрәк тә иң дуслашкан кешеләреннән менә өч кешене әйтәләр инде мин монда. Алар инде Салих Сәйдәшев, Йодат Фәйзи һәм Рөстәм Яхи. Бер көнне килеп керә Салих Сәйдәшев аның радио комитетына әйтә: "Гамир, балалар өчен бер матур көй туды. Шунда уйнап та күрсәтә, анда рояльләр бар инде." Ул утыра да үзе көйләп биргән кашандыр. Бала чакта, яшь чакта дип әйтәгәндә. Я шушы Зәңгәр күл дигән текстны язып та бирә. Ул чын мәгънәсендә менә Гөлшат Җаняшева кебек безнең җырчы шагыйрьләребез плеядасының башында торган, шушы плеяданы башлап җибәргән шагыйрь җырчы кебек тә. Чөнки аның 15-20 генә җыры булса да, аларның һәрберсе аларның вакыйга. Сугыштан соңгы 50-нче елларда Татарстан дәүләт радиосының балалар редакциясе үсмерләр һәм балалар өчен татар җырларын пропагандалаучы, яшь тыңлаучыларга җиткерүче төп чыганак була. Татар композиторлары һәм шагыйрьләрнең яңа җырлары радио эфирда һәр даим яңгырый. Халкыбызның татар җырлары яңа балалар җырлары белән тыңлаучыларны бик яратып таныштыра. Татар балаларына яңа җырлар Татарстан дәүләт радиосының актив эше ярдәмендә барып ирешә. Бу юнәлеш балаларда милли үзаң тәрбияләүдә иң кыйммәтле һәм бәяләп бетергесез хезмәт. Күлнең зәңгәр суларын шәшәрәтеп уйныйбыз. Шундай рәхәт, күңелле, уйнап һич туймыйбыз. Хәзер соңгы 3-нче куплетын өйрәнәбез. Бу Зәңгәр күлем җырында да, лирик җырда да, ул менә балалар җыры булса да, музык ягына килгәндә, ул барыбер нидер теге бала җыры гына түгел. Әйе, Сәйдәшев музыкасы бер ягына караганда ул бик гади. Ләкин техник ягыннан ул гади булса да, менә аның тавышын, моңын чыгару бик авыр һәм чыннан да музыканттан бик күп практик таләп итә, тырышлык таләп итә һәм зауыклык. Дәшә безне урманга җизбыргы тавышы, баш иеп кала безгә Зәңгәр күл камышы. Хәзер Зәңгәр күл җырының 3-нче куплетын җырлыйбыз. Әлеге җырда әйтелгәнчә, табигатькә беркем дә битараф була алмый. Тирә-юнебезгә сакчыл карашта булып, аның кадерен белеп, мөмкинлекләреннән файдаланып.